Хәерле көн, хөрмәтле тыңлаучыларым. Сез могҗизаларга ышанасызмы? Кай вакытта безнең тормышыбызда башка сыймаслык хәлләр очрый. Бүген минем белән Чаллыда яшәүче тыңлаучым Ләйсән ханым элемтәгә керде. Әйдәгез, аның тарихын тыңлыйк. Исәнмесез, Фәгыйлә. Сезнең теге дөньяда булып кайткан әби турында күрсәткән видеогызны карагач, үзебез белән булган бик хикмәтле хәлне тоже сөйлисем килгән иде. Моннан ел ярым элек иремә бик нык авыр хәлдә инфаркт мозга булып, БСМП больницасына алып киттеләр. Хәле бик авыр иде. Врачлар бернинди дә өмет бирмәделәр. Ну, к худшему готовьтесь дип әйткәннәр иде инде. Яшәсә, может, иртәгә хәтле яшәр дип инде бернинди дә өмет бирмәгәннәр иде. Но икенче көнне баргач әле исән, әле может, завтра, может, шулай дип кенә әйтәләр инде. Ничәдер көн шулай итеп больницага йөргәч, башта операция ясыйлар башына. Трепанация ясарга тиешләр, потому что баш миенә тромбы өзелеп, тромбы утырып, иң главный сосудларын каплап инде, башына кислород килүдән туктаган булган. Шуңа күрә баш мие бик нык атикать итә башлаган иде. Маңа башта операция ясарбыз, операциядан соң более-менее булырга тиеш дип ниткәннәр инде. Аннары у него область поражения бик олы дип операция ясаудан тыелдылар инде. Операция ясамыйбыз, ул сезнең барыбер үлә бит. Нигә аны интектерергә диделәр инде. Мин инде өйгә кайткач җыладым да инде. Үзем белгәнчә дугалар укыдым. Аннары кисәк кенә шушы әбинең сөйләгәннәре бер китап, дин китабында кайткан иде. Мин аны бик нык күңелемә сеңдереп укыган идем ул вакытта. Ла илаһа илляллаһ Мухаммаdur Расулуллаһның яфраклар булып ятуы минем ул вакытта күңелемә бик нык сеңеп калган иде. Аннары икенче китапта мин аны шушы дуга турында Ла илаһа илляллаһ Мухаммаdur Расулуллаһ дугасын тәһарәт алып бер кагаз битенә язып инде ике җөмлә әйтеп. Бер җөмләсен Ла илаһа илляллаһ Мухаммаdur Расулуллаһны юлга чыгып киткән кешегә, менә шулай авырып чирләп яткан кешеләргә, сәфәрләргә чыгып киткән кешеләргә кесәсенәме бер җиренәме инде тыгып җибәрергә, Ла илаһа илляллаһ дигән җөмләсе өйдә һәрвакыт калырга тиеш инде. Бу ике җөмлә һәрвакытта да тоташырга тели иде инде. Шушы китапта язылган инде. Бу расланган, бу хак уже испытаны дип язган инде моны бу кеше инде. Хәзер шушы хәлне исемә төшердем дә инде дәфтәр битенә шушы ике җөмләне яздым. Шулай ук урталай кисеп Ла илаһа илляллаһ Мухаммаdur Расулуллаһны инде иремә алып барырга ният кылдым. Ла илаһа илляллаһ өйдә калдырдым инде. Икенче көнне больницага баргач, врачтан сорыйм инде, әйтәм, дуга куярга ярыймы дим инде. Ярый, сезгә аны беркем дә инде запрещать итми ди, һәркем ди үзенчә ди, барыбер исән калдырга тырыша бит инде туганнарын ди инде. Санитаркага биреп, әйтәм, ирем янына куйыгыз әле дим инде. Ярар, өйгә кайтып киттем. Икенче көнне тагы хәлем белергә килсәм, врачлар җигрешәләр. Как раз саат 12-дә врач чыгып, ширле кешеләрнең хәлләрен әйтә торган вакыт инде. Мин беренче булып килгән идем. Күңелемә шик килде. Әйтәм, наверное, минекенә берәр нәрсә булгандыр. Врачлар җигрешәләр. Шуннан да сәгать 1-нче яртылар җиткәч, врач чыкты да инде булай ди. Ой ди, как раз менә сезнең ирегезгә ди крайне тяжело стало, булай да хәле авыр иде. Решили ди операция ясарга инде. Хәзер ди аны операциягә алып китәләр ди. Мин инде әйтәм, ярай, озатып калам дим инде. Хәзер моны операциягә алып чыгып яталар. Анда этеп баручы транспортировщик хатыннардан, әйтәм, там у него молитва, должна была быть. Әйтәм, если что, вынесите мне дим инде. Не было там, мы всюду постели разобрали, не было никакой молитвы инде бер хатын инде. Мин инде әйтәм, ярар инде, югалтырга ярамыйдыр да. Әйтәм, нәрсә эшлисең инде дидем дә инде. Операциягә алып киттеләр. Аллага шөкер, операция уңышлы үтеп, ирем исән сау булды инде. Без бит 10-нчы этажда ятадыр, бу дуга югалган җир инде. 1-нче этажга дагы реанимациядә 5 көнләп ятты инде. 5 көннән соң 3-нче этажга күчерделәр, нейрохирургия бүлегенә инде. Анда әле 5 көнләп үтте.
bir zamanna bir künni bir hатын kirdi de bu dua sizniki түгелме дип мин язган теге дәфтәр бите дә түгел инде ул бәләкәй генә кагаз кисәге инде. Мәйтәм безнеке, мәйтәм ничек эзләп таптыгыз дидек инде. Ул хатын аны моны ишен әйтеп тормады да бирде дә чыгып китте. Ул вакытта шаккатулар дугага бер җиренә дә исемне дә язмаган идем, фамилияны да язмаган идем. 10-нчы этаждан соң, считай, без 1-нче этажда яттык, 3-нче этажга мендек. Моны кемгә генә сөйләсәм дә, шушы хәлгә ышанган кешеләр инде, бу бит мөгъҗиза, бу шыпшын мөгъҗиза диләр инде. Ярар, хәзер инде Аллага шөкер 2 ай больницада ятканнан соң өйгә чыктык. Өйгә чыгып 2 айлап үткәч, иремне бит тагы бер мәртәбә, икенче мәртәбә инсульт бәреп инде комага ук китте инде, өйдә вакытта ук. Скорый чакырттык, скорый помощь кызлары инде. Юк, ул сезнең юлда үлә, без аны алып китмибез. Зачем мучаете диләр инде. Инде малай да, мин дә уговаривать итеп инде, пожалуйста, исән сау калса, может калыр. Если что, үзебез отвечать итәрбез дип инде, Аллага шөкер алып киттеләр. Хәзер бу уже бит комада. Врачлар да инде, что случилось, фәлән дип сорыйлар инде. Кем әйтмәсли, хәзер югалып калды. Реанимацияга салдылар, шул ук реанимацияга, шул 10-нчы этажга инде, и врачлар әйтәләр инде. Теге юлы ул сезнең выкырып калса, уже бу юлы бер нинди дә шансы юк. Бер органы да эшләми. Только йөрәге генә эшли, ни печень, ни берәйбер, вообще бер нәрсәсе дә эшләми, только пульсы гына бар ирегезнең диләр инде. Мин инде бер где-то 3 көннәп шулай итеп йөргәч, тагы бу дуганы искә төшердем. Шул ук дуга, шул ук больницадан алып кайткан дуганы мәйтәм, тукта әле. Өметсез бит мәйтәм, шайтан гына була. Дуганы тагы алып бардым, тагы инде заведующийга әйтәм, можно мәйтәм еще раз молитву положить? Можно, конечно, можно ди инде. И опять санитаркага биреп, дуганы куйдырдым. Икенче көнне хәлем белергә баргач, миңа заведующий әйтә инде, Юлия Сергеевна инде, вы знаете, это, конечно, чудо, ваш муж из комы вышел, не только вышел, он еще и сидел, ножками болтал, мы еще с ним посидели, инде. И кулын җәеп, это, конечно, чудо, үзе дә шаккатты. Бу бик искитмәле хәл, миңа менә һәр вакытта дагы җай чыккан вакытта, һәр вакытта да кешеләргә әйтәм, бу шыпшын бик олуг, бик бийек дуга. Менә шуны әйтәсем килгән иде сезгә, Фәгыйлә.